Районда бүтін илдәге кебек үк көпчелек учреждений, оешмалар бу атнада эштән туктап калды. Әмма бар халыкны икмәк, азык-төлек белән тәэмин итүче авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре үзләренең эш урыннарында. Районда язгы кыр эшләре старт алып, Максим Горький исемендәге, Муса Гариев исемендәге кооперативлар, Урал җәмгыяте, Урожай тукымчылык заводы, Үзәк МТС филиалы эшчәннәре инде җиң сызганып эшкә тотынды. Әлегә барлыгы 3400 гектардан артык мәйданда уҗым культуралары һәм күпьеллык үләннәр өстәмә тукландырылды. Бүгенге көндә Урал җәмгыятенең 100 гектарлы басуында люцернаны карбамид ашламасы белән өстәмә тукландыру эше алып барыла. Туман бер җилдереп басуның бер читеннән икенче читенә очып кына йөри. Агрегат белән Эдуард Фәррахов идарә итә. МТЗ-82 тракторында ашламаны Рөстәм Галиев ташып, туман бункеры бушау белән җитез генә төяп тора. Шул ук басуны тырматуда хуҗалыкның тагы бер уңган егете Вилдан Мәхмүтов эшли. Гомумән, ураллылар алдында язгы чәчү эшләрен 2100 гектар мәйданда башкару планы тора. Тиздән тырмага төшергән ниятлиләр. Бу чараны башкару өчен 7 агрегат әзерлек сызыгына куелган. Алин Хатимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.